Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыру, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Дәваланырга килүчеләр машиналарын махсус урынга куячаклар. Капиталь төзекләндерелүче сәрхаханәләрдә уңай шартлар тудыралар. Яшүсмерләр машина фарларын юып акча эшли. Инспекторлар моңа каршы, ни өчен? Каникулда дугалар өйрәнәләр, Коръән укыйлар, Чаллыда мөселман балалар өчен лагерь эшли. Шәһәрдәшләр арасында Акбарс банкның лицензиясын алалар икән дигән хәбәр таралды. Янәсе банкның банкоматлары һәм офисларында проблемалар бар. Финанс оешмасының матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, бу ялган хәбәр. Акбарс банк банкоматларында акча җитәрлек, офисларга да режимда эшли, дип хәбәр итте банк белгечләре. Алар мондый ялган хәбәрләргә ышанмаска чакыра. Өченче улулар сәрхаханәсе һәм икенче номерлы балалар сәрхаханәсе янында машина кую урыннары булачак. Монда төзекләндерү Мәскәү проспектында капиталь ремонт барышында башкарылачак. Есегезгә төшерәм, быел әлеге биналарда да капиталь төзекләндерү бара. Эшләр ахырына якынлаша инде. Дәвалау учреждениеләре янында машина кую урыннары булмау шәһәрдә зур проблема булып кала бирә. Моны шәһәр мэры Ноэль Мәгдиев һәм республиканың транспорт министры Ленар Сафин да ассызыклады. Мы попросили сегодня нашего министра транспорта Леонарда Ринатовича, чтобы, когда идем дублерами, параллельными дорогами по Московскому проспекту, сделать стоянки к нашим поликлиникам. Заездные карманы. Да, заездные карманы. Поэтому мы сегодня такое поручение дадим. Поэтому, да, с тем, чтобы все это будет также выполнено, для удобства и для граждан. Понятно, что это будет, скажем так, дополнительно сделано в рамках этого проекта. 19 августта шимбә көнне Мәскәү проспектындагы базар тукталышыннан алып, Ак мәчет тукталышына кадәр булган участок ябыла. Бу төп проспектларның берсендә ремонт эшләре алып барылу белән аңлатыла. Юл ике яктан да ябыла, шуңа күрә хәрәкәт итү өчен ишек алды юлларын сайларга киңәш итәләр. Төркиядә Коксаки вирусы киң таралуга бәйле рәвештә Роспотребнадзорда ачылган кайнар линиягә 5000-гә якын Россияле шалтыраткан. Коксаки энтеровирус инфекцияләренең бер төре. Вирус Чаллыда ел саен теркәлә, авыр формалары нерв системасын зарарлый, йөрәккә зыян сала. Гадәттә Чаллыда ул җиңелчә уза. Нигездә мондый инфекциялар бакчага йөри торган яшьтәге балаларда күзәтелә. Вирусны эләктермәс өчен шәхси гигиена таләпләрен үтәргә кирәк. Коксаки вирусына зарланулар арту Чаллы туристларына тәэсир итмәгән. Төркиягә барырга теләүчеләр саны кимемәде дип белдерделәр туристлык агентлыгында. Инструкция есть, но наши туристы на самом деле не боятся никаких вирусов, они как летали, так и летают. Все отзывы от туристов, которые мы собираем на данный момент, от тех, кто прилетает, у нас не было еще ни одного случая. По статистике 500 человек на 500 тысяч мы пока не попали. Балалар каникулда юл итеп кенә калмыйча, акча да эшләп алырга тели. Сүз рәсми рәвештә мәшгульлек үзәге аша урнашу турында бармый. Автомобиль юлларында машина фарларын һәм дәүләт номерларын юарга тәкъдим иткән балалар саны артты. Мондый очракта руль артында утыручыга нишләргә? Акча бирсәң, балаларның куркыныч хезмәтен хуплыйсың, бирмәсәң яхшы түгел. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Мальчик. Сәгать кичке 5 бу елда машиналар саны иң күп булган вакыт. Светофорның кызыл уты януга малайлар чүпрәк тотып эшкә керешә. Машина фарларын, номерларын юа. Вахитов һәм Сөембикә проспектлары киселешендә аларны еш күрергә мөмкин. Әмма бу яшүсмерләр өчен куркыныч. Ашыккан шоферлар аларны күрмәскә яки туктап өлгермәскә мөмкин. Бу очракта руль артындагылар аларга акча түләп канатландырып тора. Балалар эшнең зыянлы булуын аңламыйлар. Но если бы я увидел то, что детям действительно нужны деньги, тогда бы дал. Как вы это зарабатываете? Вы бы дали денег? Мы бы дали. Да. Относитесь к этому хорошо? Мы не против. Наверное, денег бы я им, конечно, дал, но лишь бы это было не опасно для них. Балик булмаганнар белән эшләү бүлеге инспекторлары даими рәвештә рейдлар уздыра. Каникул вакытында шулай итеп акча эшләүчеләр саны аеруча арта диялар. Агымдагы елда 10 мәктәп баласын тотканнар. Аларны тоту җиңел түгел, инспекторларны күрү белән яшүсмерләр йөгереп китә. Бу балалар фарлар сүткәндә үзләрен куркынычлыкта калдыралар. Аларны водительләр күрмәскә мөмкин, һәм алар машиналар астында эләгергә мөмкиннәр, һәм шулай ук аварияда булырга мөмкин. Шуның өчен хөрмәтле әти-әниләр, игътибарлы булыгыз, балаларыгыз эшләмәсен.
Уку yılı başlangaç inspektorlar monday yol bilen akşa эшләүнең куркыныч икәнлеген мәктәпләрдә сөйләячәк. Шуннан да эшләргә теләге булганнарга каникуллар вакытында законлы юл белән эшкә урнашырга ярдәм итәргә әзерләр. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Кемдер каникулларны эшләп, кемдер ял лагерында уздыра. Хәзинә балалар клубы каршында оештырылган лагерда ял гадәти түгел. Анда кызлар Коръән өйрәнә, тик аларның шөгыле моның белән генә шикләнми. Крылатый комплексында ял итүчеләр белән Рима Әхмәтова очрашты. Хәзинә лагерында һәр көн Коръән өйрәнүдән башлана. Бүген кызлар яңа сүрә үзләштерәләр. Bu dərstə balalarının hər sözünü dürüst әйтә белүшенә, hər hərfni dürüst чыгарышына зур әһәмият биреләбез. Ягъни бу мәхрәҗ дип атала. Соңыннан гарәп алфавиты белән танышу дәресләре алар уен формасында үткәрелә. Әдәп дәресләренә зур әһәмият бирелә. Алдагы дәрес тирәүндәге һәр нәрсәдә Аллаһның хикмәтләрен күрергә өйрәнү. Монда тәрбиячеләр аерым методика кулланалар. Экскурсияләрдә шул максат белән оештырыла. Мисалга, балалар ат спорты мәктәбенә барып, Коръәндә аталган тояклы хайваннарын дөя, ат һәм ишәкне карыйлар. Лагерь ике атналык, балалар бик канәгать. Без монда Коръән укыйбыз, намаз укыйбыз, дуслар белән уйныйбыз, экскурсияларга барабыз. Мөселман ял лагерына йөртелүчеләр елдан-ел арта бара. Монда хәтта Калифорниyaдан җәйгә кунакка кайткан бер кыз бала да йөри. Приехала сюда, чтобы навести Аби и Бабая. И баба мне сказал, и Аби, что здесь есть лагерь, и я пошла туда. Кызлар шулай кул эшләре, иҗат белән дә шөгыльләнәләр. Мөселман балалар лагере уку елы башлангач каникул көннәрендә дә эшләячәк. Рима Әхмәтова, Алексей Иванов, Яңалыклар. 31-нче мәктәпнең физика укытучысы Роза Шәрипова Татарстанның халык укытучысы булды. Мондый мактаулы исемнең моңа кадәр Чаллыда беркемгә дә бирелгәне юк иде әле. Алар республикада да 9 гына кеше. Роза Шәфи кызына югары бүләкне укытучыларның Мөслимдәге август конференциясендә президент үзе тапшырды. Бүген Чаллының беренче халык укытучысын без дә күреп кайттык. Я думаю, что это наша с вами общая награда, потому что без учеников учителя не бывает. Роза Шәрипованың югары бүлеген беренчеләрдән булып укучылары күрде. Ул аларны элеккеләргә, бүгенгеләргә аермый. Барысының да исемнәрен, фәндәге уңышларын хәтерли. Педагогика стажы 40 ел, шуның 31-е 31-нче мәктәптә. Бу еллар içinde аның шәкертләре 127 тапкыр шәһәр олимпиадаларында, 21 мәртәбә республика Россия күләмендә җиңү яулаганнар. Физика буенча халыкара олимпиадада 17 җиңүгә ирешкәннәр. Минем укытучы бик әйбәт, ул бик әйбәт аңлата. Шуңа күрә мин физиканы сайлап алдым. Имтиханны 5 бирдем. Олимпиадада участвовать иттем. Югары профессионалы, абруйлы укытучы, әти-әниләр, укучылар һәм хезмәтләшәләр өчен. Ул бердән-бер лайыклы булды бу бүлеккә. Шуңа күрә без аны чын күңелдән котлыйбыз. Озын гомер, шатлык һәм эшендә уңышлар теләйбез. Роза Шәрипова белем бирүдә инновацион технологиялар эшләүче һәм аларны гамәлгә кертүче булып тора. Ул дистәләгән шәһәр укытучыларының остазы. Ә менә 31-нче мәктәптә ул бердән-бер физик. Шуңа күрә бай тәҗрибәсен шәкертләренә өйрәтергә тели. Бу хезмәт юлы җиңел түгел. Тырышып эшләгәндә эшен күренә. Рәхмәт эшне күрә белүчеләргә, онысы бик яхшы. Укучыларымда күрәм үземнең эшләгәнемнең нәтиҗәләрен. Шуның белән бәхетле. Аларның кеше булып, менә шунда кайтып, рәхмәт әйтеп, менә шулай килеп, җыелып, тәбрикләүләре үзе бер гомер, үзе бер нәтиҗә. Менә хәзер нишләптер чыгармыйлар, безнең ортан басып торучы юк. Укучылар юк, килешү студентлар юк, менә онсы жәл. Өйрәтеп чыгып китәргә рәхәт булыр, әйбәт булыр. Сишәмбедән бирле Роза ханым котлаулар кабул итә. Аңа укучылары, әти-әниләр шәһәрдән коллегалары шалтырата. Хезмәтем кешеләргә кирәк һәм югары бәяләнде дип шатлана ул. Республиканың атказанган укытучысы, хезмәт ветераны Роза Шәрипова яңа уку елын Татарстанның халык укытучысы булып каршы ала. Рима Әхмәтова, Алексей Иванов, Яңалыклар.
Әгәр сезне бер проблема борчый, мөһим сорауга җавап таба алмыйсыз икән, яки шатлыклы хәбәр белән бүлешәсегез килсә, безнең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. Чаллы ТВ хәбәрчеләре ярдәмгә килергә әзер. 51 31 31 телефоны тәүлек дәвамында эшли. Үзегезне борчыган хәбәрне һәм телефон номерыгызны автоответчикка яздырыгыз. Чаллы ТВ хезмәткәрләре сезгә кире шалтыратыр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән саубуллашам. Исән сау булыгыз. Это обычный магазин инструментов. А это 45 тысяч товаров в наличии и реально низкие цены на все инструменты.ру. Например, шуруповерт Hitachi всего за 4990. Все инструменты.ру. Успей купить с выгодой. Внимание! Закон о рекламе запрещает говорить о самых низких ценах, но не запретит нам делать. Куртки, пальто, ветровки от 1000 рублей. Оптовые ярмарки России. В Набережных Челнах с 21 по 31 августа. Экспокама. Сотни лет в недрах школ прячутся коварные двойки и не дают покоя ученикам. В борьбе за знания предстоит решающая битва. Проверьте зрение к школьному сезону в салонах Конкор Оптика. Телефон 470 370.